Тапшыруыбызның тагын бер матур сәламен без Новоспасск бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең 65 яшьлек күркәм юбилеен якташыбыз Султанова Суфия Ирфан кызы каршылый. Әлеге күркәм гомер бәйрәме матур юбилее белән аны, дуслары Фәниса апа Сотникова һәм Роза апа Байбикова гаиләләре белән котлыйлар. Безнең дустыбыз Николаевка районы Әхмәтле авылында дөньяга килгән. Мәктәпне тәмамлап, бухгалтер һөнәрен үзләштерә һәм кулына дипломын алып, янәдән туган авылына эшләргә кайта. Шунда ул үзенең гомерлек юлдашы Наилне очратып, матур гаилә коралар. Яшь парлар бик тиз ара Новоспасск бистәсенә күчеп китергә карар кабул итәләр. Татулыкта ике батыр улларын үстерәләр. Балалары икесе дә югары белем алган шәхесләр. Алар бүгенге көндә инде үз гаиләләрен корып, дусларыбызны әби, бабай да иттеләр. Суфия Ирфановна гаиләсендә бик булдыклы, уңган хатын, тугрылыклы тормыш иптәше, зур хәрефтән ана, сөекле әби дә инде хәзер. Хезмәтендә дә ул сын атмады. Хезмәттәшләренең хөрмәтен казанып, намуслы эше өчен сәүдә тармагында Новоспасск райпо оешмасында узак еллар эшләп, хезмәт ветераны исеменә лаек булды. Кадерле дустыбыз, сиңа теләкләрнең иң изгеләре, таудай бәхет, ныклы саулык, ике дөнья никмәте, ике дөнья рәхәтен билсен Аллаһ Тәгалә. Атар таңнарың аяз, дуасы көннәрең ышанычлы, киләсе һәм дә күрәселәрен тик яхшыдан булсын. Үрнәк гаиләгездә тынычлык, тигезлек белән озын-озак яшәргә язсын сиңа. Алда да шушылай аралашып, бергә дуслык мөнәсәбәтебезне югалтмыйча гомер кичерик. Син тугансың җиргә, җанга җылы өстәп, назлы кояш нурлы язларда. Кабул итеп алчы, сөю бүләк затлы, өзелеп торган дуслардан. Котлык әле дустым бәйрәмеңдә, ярый син бар, шуңа сөенәбез. Бәхет, шатлык телибез алгы көндә, сәламәтлек телибез бик теләп. Озын гомер юлдаш булсын сиңа, юлларыңа гөлләр тезелсен. Туган көнең котлы булсын синең, күскәйләрең нурга төренсен. Мәхәббәттән тулып ташсын әйдә, сөюләрнең бәллүр кәсәсе. Наил белән бәхетләрдә яшә, гомерләрең зая үтмәсен. Ниләр генә сиңа бүләк итик икән, кояшкамы, айга үрелим. Җем-җем иткән сихри тәнге йолдызларны бүләк итә минем күңелем. Хөрмәтле Суфия Ирфановна, якын дусларыгызның бар изге теләкләрен бергә үреп, матур җырга терәбез. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Sunga salab uylarım hislet bilen 60'lardan orada bәхетле minutları da Turmuşlarının zoru da birge bulsun barı da 60'lardan orada Yaşarga bulsun gürleşip Yaşarga bulsun jırlaşıp Elle kutmini dağıda 60'larım atıra Dugene getken şotlıkları Jonday күргән jon дусларым Мин сезнең белән Гомер белгән парым белән Сездә якыннарым белән Җырлар белән 60'lardan orada Бәхетле минутлары да Тормышларның зоры да Бергә булсын бары да 60'lardan orada Яшәргә булсын гөрләшеп Яшәргә булсын җырлашып Әллә күпме тагыда
özünün bilen. 60'lardan narada, bəxtli minutlarda, turmuşlarının zorida, birge bulsun barida. 60'lardan narada, yaşarga bulsun gürleşe, yaşarga bulsun jırlaşa, elle kutmet dağıda. 60'lardan narada, 60'lardan narada. Altmışlardan narada, bəxtli minutlarda, turmuşlarının zorida, birge bulsun barida. 60'lardan narada, yaşarga bulsun gürleşe, yaşarga bulsun jırlaşa, elle kutmet dağıda. 60'lardan narada,